ачылды. Унда 4 майдансык эшләй башланы. Үдәктә профессионал спортчылар волейбол, футбол, гандбол, регби менән мавыгучылар шөгыльләнә ала. Толырак киләһе язмала. Пляж спорты үдәген асу Башкорт дәүләт аграр университетында күптән көтелгән вакыйга. Югары уку йорты студентлары спорт белән күпләп шөгыльләнә. Киләсәктә бөтә дөньяга билдәле спортчылар тәрбияләнер дип ышана итәкчелектә. Bir ай элек булында куру асфальт ине. Әлеге көндә безнең партнерлар белән бергәләшеп, планнарны курып, безнең министерство поддержка менән район хакимияте совет район менән бергәләп менә шундый бер бик әйбәт итеп центр барлыкка килде инде. Спорт майдансыгы өчен был урын юкка гына хайлап алынмаган. Беренчедән ул кала үдәгендә, икенчедән бөтә талаптарга җавап бирә. Пляж спорты менән мавыгучылар махсус ибелгән вакытында рәхәтләнеп, спорт уеннарында үз көчен һынаялар. То есть вы можете посмотреть сами. Был спорт түрі Өфөлә 15 ел элек таралды. Үзем шәхсән 12 елдан ашу шөгыльләнәм. Кышын классик волейбол, яйгиһен пляжда уйнайым. Был майдансык буш тормаясак. Яшьтәр, урта буын вәкилләре, шулай ук ветерандар да бик теләп шөгыльләнер. Столько работы проведено. Шул тиклем зур эш башкарылган. Безгә профессионалдарга бында шөгыльләнү мөмкинлеге биргән аграр университетына рәхмәтлебез. Өфө үдәгендә пляж спортын үстерү аграр университеты өчен генә түгел, тотыш республика өчен әһәмиятле. Пляж спорты үдәген асу тантанаһыннан һуң регби спорты федерация уенчыларының күрһәтмә сыгыштары ла үтте. Унда спортчылар яхшы уендан тыш тамашачыларга кагыйдәләр хакында ла аңлатты. Пляж волейболында катнаш командалар арасында бөтәһе 150 уенчы ялып ителде. Гүзәл Бурханова, Наил Гайнуллин, Альберт Саяхов, Антон Севастьянов. Яңлыктар, Өфө.